Күптән инде син минеке түгел, мин дә хәзер түгел синеке. Тик мөхәббәт, бәхет мизгелләре, үткән уртак таңнар безнеке. Әллә ялгыш, әллә язмыш булып, безнең сөю калды үткәндә. Югалттым шул бәхет ачкычымны, тормыш сынауларын үткәндә. Назлы сүзләр калды әйтелмичә, сөю пыскый һаман сүнмичә. Аңлыйм, тик түзә алмыйм сагынуга, төшләремдә сине күрмичә. Әйтә идең, яратам дип мине, җайлый идең көйсез чагымны. Кире кайтса, әгәр шул мизгелләр, өзеп бирер идем җанымны.